Чираттагы Котлау хатын бик тә тормышны яратучан, эшчән, намуслы, үзенең якыннары өчен бик кадерле булган Красноуфим районы Озерки авылында туып үскән, бүгенге көндә Екатеринбург шәһәрендә яшәп ятучы Абзалова Занфира Самигуловнаның 45 яшь туган көне уңаеннан яңгыратып котлау сүзләрен җиткезәсем килә. Сөекле һәм кадерле әнием, мин сине ихлас күңелдән матур юбилеең белән тәбрик итәм. Тормыш күгең аяз, гомерең озын булсын. Аллаһы Тәгалә кылган изгелекләреңне күреп, сиңа нык исәнлек, җан тынычлыгы, хәерле озын гомер, чиксез шатлыклар һәм иман байлыгы насыйп итсен иде дигәннәр. Тормыш юлындагы барлык киртәләрне кичеп килүең, нурлы ачык йөзең белән каршы алып, киңәш биреп торуың өчен сиңа мең рәхмәт, әнием. Рәхмәт синең шәфкать тулы йөрәгеңә, рәхмәт ару, талу белмәс беләгеңә, рәхмәт хәстәр белән баккан күзләреңә, юаныч һәм шатлык биргән сүзләреңә. Чын йөрәктән яздым бу юлларны, кабул итеп алчы, әнием. Исән имин яшә, бәхетле бул, терәк булырмын сиңа, әнием. Хочу поздравить свою маму с днем рождения. Хочу ей пожелать счастливых долгих лет. Мам, ты не знай, пожалуйста, старения, ведь лучше и роднее тебя в мире нет. Шундый изге матур теләкләрне җиткезәләр сезгә яраткан кызыгыз Алена, апагыз Светлана, сеңлегез Русалина. Һәм әлбәттә, Занфира Самигуловна, сез бик тә бәхетле кеше. Чөнки сезне өзелеп яратучы якын кешеләрегез бар. Иң мөһиме, таза булыгыз, хәсрәт күрмәгез, озын гомер, бәхет шатлыклар гына юллап калам сезгә. Туган көнегез котлы булсын.